Исәнмесез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүгенге программада Магнитогорскидан композитор Рафаэль Бакиров. Огыйдел катага баян өчен обработканы мин эшләгәнем. Аны музыкаль мәктәпләрдә бөтен Россия буенча уйнадылар. Свердлов өлкәсендә халыкара шигырь укучылар конкурсына сайлап алу турлары. Бу мастер-класс остахана дип әйтергә кирәк. Чөнки яшь бала-чагалар бүгенге көндә татар телен камил белми. Сыналган, ләкин сынмаган. Казахстаннан сюжет. Мне нравится все новое и все интересное. И я пока этого всего не достигну, я не успокаиваюсь. Томск өлкәсендә яшь батыр бәйгесе узды. Минем гаиләмне мин бик яратам. Әти, әни һәм сеңлем. Теләк булса киртәләр юк. Бу ойлар 4 яшьлек. Кешене ярата ул, таңдай сүзне ул, әйме бараха. Россия һәм Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, Магнитогорский дәүләт консерваториясы профессоры Рафаэль Бакиров 50дән артык музыкаль җыентыклар авторы. Аларда үз әсәрләреннән тыш халык җырларын эшкәртүләр дә җыелган. Тагын 6 китабы ватандашлар истәлегенә, Металлурглар шәһәрендә татар мәдәниятенең барлыкка килүе һәм үсеше турындагы монографиягә багышлана. Танылган композитор быел тагын бер басма чыгарды. Ул балачак хатирәләре дип атала. Композиторның иҗади эшчәнлегенең бу юнәлеше турында Гөлдар Хафизова. Менә бу сборник, алар 7 сборник. Бу оркестр өчен Чиләбедә чыккан. Монда полностью бөтен ул 7 китап чыкты. Бөтенесе минем әсәрләр, партитуралар. 20дән артык партитура. Мәскәүдә чыккан, не тоже Огыйдел катага баян өчен обработканы мин эшләгәнем, тоже балалар өчен. Ул бик киң таралды, аны музыкаль мәктәпләрдә бөтен Россия буенча уйнадылар. Россиянең төрле шәһәрләрендә нәшер ителгән 50дән артык музыкаль җыентыклар авторы Рафаэль Бакировның беренче эше баян һәм фортепиано өчен халык көйләренә фантазия иде. Ул вакытта аңа 19 яшь, ә беренче җыентыгын әзерләгәндә аңа 24 яшь була. Аның дөнья күрү тарихы шулай. Үзбәкстанның Фәргана шәһәрендә музыка училищесында уку белән беррәттән музыка мәктәбендә дә эшләгән мугаллим баян һәм аккордеон классы укучылары өчен хрестоматия, әсбап эзли. Үзе читтән турып белем алган Казан консерваториясе профессорларына мөрәҗәгать итә. Юк, это ноталар балалар өчен. Мин сорадым минем профессордан. Нишләп юк китаплар? Аны беркем чыгармады. Нишләп? Никому дела нет до этого. Давай насильно чыгар. 2 ел дәвамында халык һәм бию көйләрен җыеп, диплом эше әзерли. Яхшы билге белән бергә профессорлардан аны бастыру киңәшендә ала. Әмма нәшриятта басмага алырга омтылмыйлар. Алар таләбе буенча Рафаэль Бакиров эшкәртелгән йөзләгән музыка әсәрләрен кыскартырга мәҗбүр була. Әмма моның белән дә басмага юл ачылмый. Казанга килеп, обкомга бардым. Кирдем обкомга, отдел агитации пропаганды. Я әйтәм, менә мин чыгардым, татарча подготовил для издания җыентык. Нишләп безнең балаларны районларда алар укыйлар да, алар киләләр музыкаль мәктәпләрдә. Аларга бирәләр популяр стояла уйра. Посадили в огороде, картошка там. Рус халык. Алар бит әйтәм белмиләр бу хәлләрне. Алар билеке ирәләр, ташылар. Потому что аларга кызыгы юк. Баянда уйнау буенча укучылар өчен әсбап 15 елдан соң басыла. 3000 дона тираж белән нәшер ителгән кулланма тиз тарала. Бу балалар музыка мәктәбе өчен беренче милли көйләр җыентыгы иде. Аннары өлкән сыйныф укучылары өчен баян һәм аккордеон өчен китаплар чыгара. 1971 елда туган ягы Магнитогорска кайтып, музыка училищесында эшли башлый һәм 44 ел студентлар укыта. Моннан тыш, шәһәрдә яшьлек татар-башкорт вокаль ансамбле оештырып, аны 30 ел җитәкли. Педагогик һәм иҗтимагый эшчәнлек белән беррәттән актив иҗади тормышта алып бара. Рафаэль Бакировның халык уен кораллары оркестры өчен музыкаль әсәрләре оркестрлар репертуарында аерым урын алып тора. 200-гә якын җырлары Татарстан, Башкортстанның күп кенә танылган җырчылары башкаруында яңгырый.
Бөтен гомере музыкаль сәнгатькә хезмәт итүгә багышлаган ватандашларыбыз лаеклы ялга чыккач, Магнитогорскида татар милли мәдәнияте тарихы, аңа нигез салучылар турында мәгълүматлар туплап, Тере шишмәләр исемле монография бастыра. Быел Рафаил Мулланур улының тагын бер китабы дөнья күрде. Балачагым хатирәләре, үзенә күрә нәсел шәҗәрәсе дә. Балаларым, оныкларым, ата-бабалар язмышын белсен дип яздым ди композитор. Ул хатер, ул мирас, ул тарих. Такая жизнь досталась нашим предкам, которые приехали на пустую землю строить город с нуля. У них ничего не было. Они, несмотря на это, они пытались сохранить свою культуру, не забыли свои традиции, передавали это из поколения в поколение. И глядя на то, как без каких-либо условий у них это получилось сделать, так почему бы нам, когда у нас есть все в избытке, почему мы не можем это сохранить и передать дальше? Бабай һәм онык кулъязма истәлекне китап буларак бастырырга карар итә. Компьютер җыелмасы, тышлау дизайны, оныгы Илинаның хезмәте. Ике телдә нәшер ителгән китапның татар варианты миңа аеруча якын ди басманың авторы Рафаил Мулланур улы. Татарча укый башладым. Бик җаныма тиде. Үзем язган әйбер. Җаныма тиде. Татарча ул китап инде как-то башка яңгырый. Вот такого возраста я все помню. Такого возраста я знал татарские песни. Много песен наизусть знал. Магнитогорскида туып үскән Рафаил Бакировның бала чактан ана теленә, туган моңнарга булган мәхәббәте композитор-профессорның милли музыкаль традицияларны саклау һәм үстерүгә юнәлдерелгән казанышы да булды. Гөлдәр Хафизова, Татарлар, Магнитогорск. Россия төбәкләрендә гомерем минем моңлы бер җыр иде халыкара шигырь укучылар конкурсына сайлап алу турлары бара. Бу чарадан Свердлов өлкәсе дә читтә калмады. Шигъри марафон Свердлов өлкәсе һәм Татарстан Республикасы арасындагы хезмәттәшлек турында килешүне тормышка ашыру нигезендә дә уздырыла. Чарага өлкә милләтара китапханәсе һәм Свердлов өлкәсе Әрәкәй авылының милли мәдәни комплексы да кушылды. Тулырак Уралдагы хезмәттәшләребез әзерләгән сюжетта. Гомерем минем моңлы бер җыр иде онлайн конкурсында Әрәкәй милли мәдәни комплексының 17 филиалы да катнашырга теләк белдерә. Чыгышлар 5 минуттан артмаска тиеш. Видеоязманы теләсә кайсы техникага төшерергә мөмкин, хәтта телефонга да. Иң мөһиме катнашучының кадрда булуы, әсәрне яттан сөйләве зарур. Башка таләпләр белән конкурсның нигезләмәсеннән Бөтендөнья татар конгрессы сайтында һәм Свердлов өлкәсе татар оешмаларының социаль челтәрләрендә танышырга мөмкин. Монда әйтергә кирәк, таләпләр буенча, менә видео төшерү таләпләре буенча бик югары сыйфатлы булса, бик тә яхшы булыр иде. Статичный камерадан төшерелсә, горизонталь форматта булса, бик яхшы булыр иде. Бөтендөнья татар конгрессы һәм Татарстанның мәдәният министрлыгы ярдәме белән узган ел Урта Урал татарларына 3600-дән артык яңа китап тапшырыла. Алар Свердлов өлкәсе Түбән Сирга районы Әрәкәй авылына махсус рейс белән китертелә. Әрәкәй милли мәдәни үзәге хезмәткәрләре Ларина Гобаева һәм Әнфисә Сәгыддинова эшләрен яратып башкара. Алар әзерләп куйган китапларны Свердлов өлкәсенең китапханә һәм мәктәпләрендә зарыгып көтәләр. Безгә бик күп китаплар килә, без аларны эшләйбез. По области җибәрәбез. Татарстандан менә быел бик күп китап килде. Элеккегә караганда күбрәк. Аларны комплектовать итәбез. Җибәрәбез. Конкурсны оештыручыларның берсе Салават Гобаев сүзләренчә, максат татар телен саклау. Балалар танылган татар классикларының әсәрләрен дә белсеннәр иде дигән теләктә ул. Бу үзенә күрә, беләсезме, менә мастер-класс, остахана дип әйтергә кирәк. Чөнки яшь бала-чагалар бүгенге көндә татар телен камил белми. Бар инде анысы. Мәктәптә укытмагач, гаиләдә сөйләшмәгәч, алар менә шул күп вакытта шигырьләрне ятлап алалар, кайсы берсе аңлап та җитми. Ә менә олы апаларга, олы әбиләргә карап, алар бөтен татар теленең матурлыгын, бөтен менә мәгънәсен аңлап таныйлар.
Элек Свердлаудагы шигырь укучылар конкурсында җиңүчеләрне балалар өлкә сабан туена җибәрәләр иде. Иң яхшы укучылар Татарстанга телгә өйрәтү лагерьларына барды. Кызганыч, узган елгы вазгыять мондый чараларны туктатып торуга сәбәп булды. Шулай да татар телен өйрәнүдә бер нәрсә дә киртә була алмый ди активистлар. Аларның эше бары тик башка форматка күчә. Эльвира Хөснетдинова, Альфия Габдушева, Татарлар, Свердлау өлкәсе. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Сыналган, ләкин сынмаган. Казахстаннан сюжет. Мне нравится все новое и все интересное. И я пока этого всего не достигну, я не успокаиваюсь. Томск өлкәсендә яшь батыр бәйгесе узды. Минем гаиләмне мин бик яратам. Әти, әни һәм сеңлем. Теләк булса киртәләр юк. Bu Oygur 4 yaşlık. 4 yaşlık. Kışını yorata ol. Tağmay sözünü olayım barakılay. Күп тапкыр дөнья чемпионы, 2014 елгы Пара-Азия уеннары җиңүчесе, 13 тапкыр дөнья рекордын куйган. Казахстанда беренче Паралимпия алтын медаль иясе. Казахстанның Паралимпия командасы капитаны. Сүз милләттәшебез Зөлфия Габидуллина турында. Зөлфия Рәүхәт кызын балачакта мотоцикл шибәрдереп китә. Шул сәбәпле ул каты җәрәхәтләр ала. Соңрак аяклары йөрми башлый. Әмма аның кырыштай нык холкы һәм тормышны ярату хисе спортчыны бүген дөньяның иң көчле йөзүчеләренең берсе итә. Лаеклы шәхес янында кунакта Таңсылу Насырова булып кайтты. Зөлфия Габидуллина балачактан ук спорт белән шөгыльләнә. Башта физик күнегүләр фаҗигадан соң сәламәтлекне торгызу өчен кирәк була. Соңрак ул җиңел атлетика йөзү белән мавыга. 2007 елны ул профессиональ йөзүгә кереп чума. Бүген исә Зөлфия Габидуллина йөзү буенча абсолют чемпион. Ягъни ул Паралимпия, Халыкара, Азия һәм Европа беренчелекләрен яулап алган спортчы. Самое тяжело начать. Потому что когда ты хочешь начать, например, бегать, и тебя обязательно что-то тормозит. Но недели-две себя заставить, а потом будет уже привычка. А потом уже ты не сможешь бросить, потому что организм будет просить и плавание, любой вид спорта, любой, который ему по душе. Есть человек, который на танцах и думает, вот, на коляске и думает о танцах. Ну где коляски, где танцы, да? Но есть танцы на колясках. Все, он тоже может реализовать себя. Зөлфия Габидуллина киләчәк буынга да зур йогынты ясый. Онарга карап төрле яктан физик мөмкинлекләре шикләнгән балалар да спортка күбрәк тартыла. Тірек қимыл аппараты зақымданған спортшылардың бәрі сол кісіден үлкен сабақ алады. Сабақ алып келе жатыр осы уақытқа дейін. Енді сол кісі біздің мақтанышымыз. Сол кісіге қарап осыларда сондай чемпион болсақ деп ойлайды. Зөлфия Рәүхәт кызы көнгә 7 сәгатькә якын спорт белән шөгыльләнә. Йөзүдән кала ул төрле тренажерлар белән дә эш итә. 1991 елны спортта беренче адымнар ясаганда Зөлфия ханым төрле физик һәм психологик киртәләр аша үтә. Күп кеше онырга ышанмый. Кызганып кына караучылар да байтак була, әмма спортны ул бер кайчан да ташламый. А без спорта жить не могу. Мне нравится жизнь, мне нравится все, что рядом окружается. И если я один день не позанимаюсь, я буду себя очень вяло чувствовать и не буду в настроении. Мне нравится все новое и все интересное. И я пока этого всего не достигну, я не успокаиваюсь. Спорт сарае ишек алдында Таразның данлыклы спортчылар дивары бар. Безнең милләттәшебез дә татар данын мәңгеләштереп әлеге исемлеккә кертелгән. Зөлфия ханым үзе дә горурланып, мин чиста канлы, чын татар ди. Спортта да татарга хасил булган сыйфатлар еш кына аңа ярдәмгә килә. Татарам просто так ничего не дается. Татары должны пахать, и тогда они получат по заслугам. И поэтому все татары, они работящие, они пахари. Но они поэтому не настырные. Если они что-то хотят, они добиваются. Зөлфия ханым йорты спорт сараеннан юл аркылы гына урнашкан. Шуңа без спортчы өенә дә кирип чыгарга булдык. Чемпионның өендә бер дивар булып иң зур хәзинә саклана. Те медали, которые у меня тут есть, 264 штуки, они как бы помогли выиграть мне Олимпиаду. Вот эта медаль у меня, она весит 500 грамм, так же, как и у олимпийцев. Но она отличается только тем, тут есть брайлер
что это вот подписано первое место, Олимпийские, Паралимпийские игры. И она еще звенит. Золото, оно звенит посильнее, серебро послабее. Әлеге алтын медальне ватандашыбыз 2016 елны Рио-де-Жанейро шәһәрендә Паралимпиадада яулый. Риода Зөлфия ханым 100 метрлы ирекле йөзү стилендә дөньяда иң җитез йөзүче дип таныла. Һәм бәйсез Казахстан тарихында ул беренче Паралимпия алтын медален яулап ала. Перед стартом я очень себя испуганно чувствовала, если посмотреть по видео, у меня глаза как у тушканчика испуганно. Так было страшно, я такая была испуганная, когда приплыла, и до сих пор была. Когда и тех вытащили из бассейна, а меня не вытаскивают, они танцуют, обнимаются, и про меня совсем забыли. Я говорю, меня вытащите с воды. И вот вы вытащили меня с воды, поздравляют все. И я такая, что я выиграла, что я еще рекорд сделала. А тренер он говорит, ты же сказал быстро плавать, ну зачем так быстро плаваешь? Шул җиңүдән башлап спортчының гомере үзгәрә. Җиңеп чыккач, ул Казахстанда шәхсән Таразда инвалидларга карата булган мөнәсәбәтне үзгәртә. Мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр дә күпкә тырын күрсәтә. Ә бит Паралимпия чемпионы булганчы Зөлфия Раухат кызы тормыш михнәтен бик күп татый. Мәсәлән, кызы Руфия авырган чакларда ул урамда гәҗит тарата. Акча барыбер җитмәгәч, барлык өй җиһазларын сатып, кызын дәвалый ул. Бүген Зөлфия ханымның кызы Руфия сау сәламәт һәм әнисенең горурлыгы. Вначале, когда мама уезжала, это было трудно, потому что я еще была маленькая, для меня это был стресс. С возрастом ты понимаешь, для чего это. И потом дом, университет, и как-то маму не видно, а потом только суббота-воскресенье вместе. И отвлекаешься вроде как, но все равно скучаешь. Тырышкан табар ташка кадак кагар диләр. Иң мөһиме үзеңә ышану һәм үз максатың өчен бар көчеңне куеп эшләү. Менә шундый девиз белән яши безнең милләттәшебез Зөлфия Габидуллина. Бүген спортчы кулында 2021 елны узачак Токио Паралимпиада лицензиясе. Һәм тиздән чемпион татар исемен Япониядә яклаячак. Ул үзе куйган дөнья рекордын кабат яңартырга ниятли. Ә безгә бары тик уңышлар тисе кала. Таңсылу Насырова, Татарлар, Тараз шәһәре, Казахстан. Томск өлкәсенең татар мәдәният үзәгендә яшь батыр бәйгесе узды. Ул ел сайын үткәрелә. Әлеге конкурс ир затларын сынау булса да, аларның апалары, әниләре, дуслары да чарадан читтә калмый. Алар үз туганнарын мактау пьедесталында күрү өчен күп көч куя. Быел иң лайыклы батырны ачыклау ничек үтте? Томскидагы хезмәттәшләребез видео язмасында. Удачи и, конечно, победить. Если победить не здесь, так всегда побеждать по жизни. Алга! Карате белән дә шөгыльләнгән алар. Йөзү осталары да, арада рәсемнәр, музыкатлары кадәр бар. Шәһәр һәм авыл малайлары, татарлар һәм башка милләт вәкилләре 8дән алып 12 яшькә кадәр спортчылар төрле. Һәр очко зур тырышлык долана. Бүләккә исә борынгы батырларның төп коралы. В этом году мы решили раскрыть ребят более с творческой стороны. Поэтому очень много таких вот конкурсов на смышленность, на ум, в том числе на интеллект, да. Минем исемем Тимур, мина 10 яшь. Мин мәктәпкә 4нче сыйныфта укыйм. Шулай ук мин татар мәдәнияте үзегендә вокал, хореография белән шөгыльләнәм. Конкурсны Томск өлкәсенең татар мәдәнияте үзәге оештырган. Татар милли мәдәни автономиясе дә булышлык күрсәтә. 11 катнашучыны сайлап алдылар. 5 татар һәм Россиядә туган 6 кыргыз малайлары. Алар өчен ярышлар ул үз үзеңне тикшерү өчен өстәмә мөмкинлек. Я кыргыз, всем тюркам брат. От Кавказа до Якутии. Каждый родственник не рад, если встретит на распутье. Әлеге бәйгеләрдә 8 хәрби биремне үтәде алар. Мин ул кыр аша узганда яраланырга туры килде. Туганнарына хәрбиләрчә хат яздылар. Йодрыкка ихтияр көчен туплап финалның иҗади көрәшенә кадәр барып җиттеләр. Минем балам урын алгач,
Мин бик шәп идем. Бу чорада мин шундый күп шәп егетләр күрәм. Безнең киләчәгем ул шәп булыр. Мин шулай дип ышанам. Җанатарлар зур игътибар белән күзәтеп кенә утырмый. Жюри буларак алардан да балалар көтәләр катнашучылар. Икенче кыйммәтле бүләк тамашачылар симпатиясе. Мы понимаем сейчас настрой по родному языку очень серьезный. Так что, здесь, конечно, Тимур, конечно, молодец. И родителям большое спасибо, что они не забывают о своем родном языке, о своей истории. Раз, два, три! Шундый максатчан көчле малайлар үстергән гаиләләргә, аеруча хатын-кызларга сөйнәсе генә кала. Томскидан Елена Софиулина, татарлар. Удмуртиядан Татарстанга Ижау егете Рафис Салихов от үрчетү фермасы ачу өчен гаиләсе белән Әгерҗегә күченгән. 2018 елда алар үз хуҗалыкларын булдырганнар. Моның өчен иске ферма бинасын төзекләндерергә туры килә. Хәзер Салиховлар җитештерүне арттыру өстендә эшли. Максатлары зурдан, тулырак үз хәбәрчеләребез әзерләгән видеоязмада. Ай, бахвай. Бу ойгыр 4 яшьлек. Кышыны жарата ул, таңнай сүзне ул, айма барахвай. Салиховлар хуҗалыгында хәзерге көндә 50 башка якын ат асрала. Авыр йөк токымнарыннан тыш, ел сайын республика чабышларында катнаша торган чиста токымлы инглиз атлары да үрчетелә. 250дән артык сарык та тоталар. Берничә ел элек кечкенәдән ат җене кагылган Рәфис өчен үз фермасын булдыру җиңелләрдән булмый. Башта бер ат минем. Для души алган мин аны, шунда җөргән, случилось так, что скаковой полукровка был. Шуннан ипләп кенә сабан тойларына чабып, тегеләй улайма, потихоньку, шуннан дүрт от булды инде минем. И вопрос стал, кайда аларны куярга. Пси түгел бит ул. Аны култык астына алып булып, бер җиргә илтеп булмай. То монда условия жоқ, то тегендә условия жоқ. Добиваться результатов не получается, если нет условий вообще, в принципе, для содержания чистокровных лошадей. Булачак ферма өчен бинаны ул Әгерҗе шәһәрендә таба. Икедә уйламый, гаиләсе белән Удмуртиядән Татарстанга күченәләр һәм ныклап эшкә тотыналар. Рәткә кертергә бөтенесен. Агачларны кисеп, түшәмнәрен, түбәләрен ремонтлап, буяп, шуны ясадык. Туалетлар, сбруйнлар, для того, чтобы монда можно было заниматься, чтобы балашыга килсен, бөтенесе дә икенче кеше килеп, атлар белән җөреп, бөтенесе дә рәхәтләнеп, вакытын үзгәрсен. Бүген фермерлар ат итеннән ясалган экопродуктларны сатуны җайга салганнар. Продукция Татарстанда да, Удмуртиядә дә сатыла. Планда интернет мәйданчыкларда ат итеннән ясалган әйберләр сатуны башлап җибәрү. Моның өчен Татарстанда мөмкинлекләр күп ди Рәфис Салихов. Татарстан Удмуртиядан сравнить булмай, поскольку изначально монда уже задел булды. Удмуртия, конечно, может быть тырша торгандыр, но үз халык, мусульман халыгы, аны икенче ул. Халыктан да килә ул. Ничек тыршалар, эшләйләр, бөтенесендә. Монда бар программалар. Хәзер менә Миниханов килгәч монда әйтте булышырга. Ничек, если полностью была, есть программа кооперации, где согласно программе еще можно уже получить дотации уже на переработку. Салиховлар башлаган тагын бер юнәлеш районда экотуризмны үстерү. Кунаклар өчен атта йөри алу һәм Казакъстаннан кайтартылган махсус йортада ял итү мөмкинлеге дә бар. Әгерҗе районыннан Назир Нагманов, Эльвира Вахитова, Яңа гасыр каналы. Матур яшик, бай яшик, исән имин булык. Бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Сау булыгыз.